Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi ecma'in, amma ba'd. Biz Allah subhanahu rahmeti bilen kıskaça derslerimizi başlayıp jibərəbез. İң birinçisi şu derslerini başlap, Allah subhanahu ta'ala dininde nığır üçün, Allah subhanahu ta'ala dürüst ibadet kılır üçün, hem Resulübüz sallallahu aleyhi ve sellem emir etken eyberlerde nıq bulur üçün, İң birinçisi şu iman, Allah subhanahu ta'ala'ya ышану, ақида деп атала, Алла Субхану Тағала дұрыс ғибадат қылу, һәм аннан соң Рәсүл саллаллаху алейхи ва саллям барған юл белән бару өчен иң зур шул мөһим әйберләрдән булып тора. Монда иң беренче башлап киткән дәрес ул кичкенә генә китапчык. Ул менә бәхеткә ирешү җиңел сәбәпләре дигән китап. Ягъни менә кеше бәхеткә ирешер өчен нәрсә эшләргә тиеш? Бу дөньяда һәм ахирәттә бәхеткә ирешер өчен. Шуңа язып куйыгыз иң беренче бәхеткә ирешү сәбәпләре. Bu bizga ni uchun kerak? Har bir kishi bu dunyoda dag'in ham oxiratda dag'in baxtga erishasi kerak. Rahat yashaysi kerak, qanoat bo'lasi kerak, borchilib, qo'yg'irib, näsədir o'zini hamon avırlıqqa birişuin, яисә hamon avırlıq kelүен bir kishi tilami. Har bir kishi o'zining baxtli bo'lishini tili, rahatda yashashini tili, bu dunyoda ham oxiratda rahat bo'lishini yashay. Bu hech cheksiz har bir kishi shunga oshqina, har bir kishi shunday bo'lishga tirishadi. Әмма нинди соң сәбәпләр, шушы менә бәхеткә ирешү сәбәпләре, шушы иң беренче языйк, бер дип куйып, иң зур сәбәпләр бәхеткә ирешү сәбәпләрдән булып тора, ул чын иман китерү һәм изге гамәлләр кылу. Ягъни бу бер дигәнгә икесе дә бергә керә. Аллаһка чын иман китерү һәм изге гамәлләр кылу. Кайбер кеше әйтергә мөмкин, менә бит мин Аллаһка ышанам, мин мөселман. Яисә кемдер әйтергә мөмкин, без Аллаһ Субхану ва Тәгалә барлыгын беләбез, Аллаһ кына бар дип әйтәбез, Аллаһ белән генә үзебезне бәйлибез дигән булалар. Әмма шушы ышану гына безгә булышамы, юкмы? Шушы Аллаһка гына ышану җитәме, юкмы? Юк. Һеч шиксез әгәр дә кеше ышанды икән, дөрес сәбәп кылырга тиеш, дөрес сәбәп эшләргә тиеш, ул дөрес сәбәпләр нәрсә булып тора? Изге гамәл кылу. Аллаһ Субхану Куръан-ы Кәримдә әйтә, Бал-Корты сүрәсендә, кем ди изге гамәл кылды ди, һәм ди Аллаһка иман китерде ди. Без аны бу дөньяда яхшы яшәтәбез, һәм ахирәттә аңа бик күп әҗерләр насыйп итәбез дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Алейкум сәлам ва Аллаһ Субхану ва Тәгалә Бал-Корты сүрәсендә әйтә, язган кеше язып алыгыз. Кем дә кем изге гамәл кыла, Аллаһ әйтә, кем дә кем изге гамәл кыла, һәм ул мөмин, ягъни Аллаһка иман китергән кеше, без аны бу дөньяда яхшы яшәтәбез, яхшы тормыш бирәбез дип Аллаһ әйтә. Һәм ахирәттә ул көтмәгән бик күп әҗерләр насыйп итәбез. Һәм ахирәттә бик күп әҗерләр насыйп итәбез. Әйткәнемчә, кемдер әйтергә мөмкин, менә мин Аллаһка ышанам, шул җитә, Аллаһ барлыгына ышанам дип. Әмма Аллаһ Субхану Тәгалә әйтми бит, кем дә кем Аллаһка ышанды, аны бу дөньяда яхшы яшәтәбез һәм ахирәттә күп әҗерләр насыйп итәбез дип әйтми. Нәрсә ди? Кем дә кем Аллаһ Субхану Тәгалә ышана, мөмин була һәм икенче әйбер нәрсә ди? Изге гамәлләр кыла. Изге гамәл кылса кеше, шул вакытта гына шушы менә бәхеткә ирешү сәбәпләренең төп сәбәбен эшләгән була. Әгәр дәгән без берәр эшкә барабыз икән, һәм эшкә барып тик кенә утырабыз икән, бер нәрсә эшләмибез икән, һәм шул вакытта мәсәлән зарплата бирүен телибез икән, безгә бер кеше бер нәрсә түләмәячәк, зарплата шулай бит инде. Һәм монда шулай Аллаһ Тәгалә безне яратты һәм әйтте, җәннәткә керәсегез килә икән, менә изге гамәлләр кылырга кирәк ди. Һәм кеше әйтә, намаз укымый, Аллаһка сәҗдә кылмый, һәм шуннан соң җәннәт өмет итә. Аллаһ Субхану Тәгалә безгә иман итәргә мөмкинчелек бирде икән, без иман китердек икән, һеч шиксез изге гамәл кылырга тиешле булып тора. Тиешле изге гамәл кылу. Әгәр дәгән кеше шушы изге гамәл кылган сайын, изге гамәл кылгач, әйткәнемчә, бу дөньяда яхшы яшәячәк һәм ахирәттә бик зур әҗерләр булачак, ягъни ахирәттә дәгән рәхәт яшәячәк, ике дөнья мәртәбәсенә ирешәчәк. Һәм шушы менә Аллаһ Субхану ва Тәгалә безгә менә шундый мөмкинчелек биргән, шушы менә динебезне өйрәнү, ишетү, шушы дөрес гыйлем алу
Һәм шуннан соң, әгәр дә без дөрес гыйлем алдык икән, дөрес нәрсә алдык икән, аның бер ни файдасы да булмый, әгәр дә без аны изге гамәлдә кулланмыйбыз икән. Кеше белә, мәсәлән, гайбәт сөйләргә ярамый. Аның турында вагаз тыңлаган, нәрсә тыңлаган, әмма үзе һаман гайбәтне калдырмый, мәсәлән. Яисә кеше белә, мәсәлән, намаз укырга тиешле икәнен, ваҗиб икәнен, ул исламның арканы икәнен. Әмма шуны белә, әмма намаз укымый. Аның белүеннән бер ни файда да юк. Шулай ук, мәсәлән, карап карасак шайтанны. Шайтан Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләне турында иң күп белүче зат. Ул хәтта фәрештәләрне укытучы булган, фәрештәләрне өйрәткән заманында. Әмма шушы менә аның гыйлеме аны бер ничектән уттан саклап калмаган, күфрлектән саклап калмаган. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ләгънәте төшкән аңа. Ни өчен? Чөнки ул Аллаһ кушканнарын үтәмәде. Аллаһ тыйганнардан тыйылмады. Аллаһның әмер итте. Адәм галәйһиссәламгә сәҗдә кылуын, аны күтәреп, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кушканга күрә, уларны үтәмәде. Һәм Аллаһ турында аның белүе аңа бер ничек тә булышмады. Бу бик мөһим булып тора. Кайбер кеше әйтә, ягъни мин беләм, миңа җитә, яисә минем күңелем чиста дип. Юк, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әмер итте икән, димәк Аллаһ Тәгалә бездән сораячак, изге гамәлне һичшиксез. Шуннан соң ахырда менә шушы пунктка керә инде, ягъни шушы пункт астына язып куйсагыз була, шулай ук шушы бәхет дип язып куйыгыз, бәхеткә ирешү, зур итеп уртада дәфтәрнең. Һәм шуннан 3 әйбер китә безгә. Ягъни шушы бәхеткә ирешү өчен шулай ук 3 әйбер кирәк. Шушы бәхет дип язып куясыз уртага, һәм кырыйга куясыз шөкер итү. Шөкер итү. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә безгә һәр даим үзенең нигъмәтләрен биреп тора, рәхмәтләрен биреп тора. Кояшын, яңгырын, өйләрен, балаларны, сәламәтлек, машиналар, bütün безнең аякларыбыз, кулларыбыз, күзләребез, бөтенесе Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә биргән нигъмәтләре, рәхмәтләре. Һәм кеше шушы нигъмәтләрне, рәхмәтләрне танып, Аллаһка шөкер итәргә тиешле. Шөкер итү шулай ук 3 төрле була. Шулай ук 3 кичкенә сызык-сызыгыз. Беренчесе йөрәк белән. Дөрес шөкер итү дөрес була, йөрәк белән. Кеше, ягъни йөрәге белән танырга тиеш. Шушы нигъмәтләр барысы да Аллаһтан гына. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә, карап карагыз, безне бөтен ничә менә 7,5 миллиард кеше бар бу дөньяда яши. Шуларның 1,5 миллиард гына мөселманнар. Һәм карап карагыз, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне мөселманнар иткән. Без түгел. Без безнең акыллы булган касында түгел. Яисә ниндидер анда матур булганга күрә түгел, яисә ниндидер яхшы кеше булганга күрә түгел. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә шушы иман, ислам нигъмәтен бирде. Алимнар әйтәләр, иң зур нигъмәт ул шу ислам, иман нигъмәте. Аны безгә кем бирде? Без үзебезне табып алдыкмы? Үзебезнең тырышлык аркасында алдыкмы? Юк, безгә аны Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бирде. Шуңа иң беренче йөрәк белән без аны танырга тиешбез. Шушы шөкер итүне bütün нигъмәтләр өчен, әйткәнемчә, балалар өчен, сәламәтлек өчен, күз өчен, колак өчен, тел өчен. Әлхәмдүлиллаһ, кемдер белән больницаларга барып караса күрә, кемнеңдер аягы кискәннәр, кемнеңдер анда рак тапканнар, кемнеңдер анда башка авыруы, кемнеңдер анда күзләре күрмәй, кемнеңдер анда шуның кадәр сыдап булмаслык авыртуы. Безгә әлхәмдүлиллаһ Аллаһ сәламәтлек биргән. Әлхәмдүлиллаһ безгә һәр даим нигъмәтләрен биреп тора. Карап карагыз өстәлләребезгә. Өстәлләребез патшалар кебек булай ашамагандыр. Һәр 20 төрле ризык кына бар. Ничә төрле эчәсен килә шука эчемлекләр бар. Кибетләребез ачык. Рәхәтләнеп, итләр ашыйбыз. Bütün нәрсә телибез, шуны ашый алабыз. Нинди генә җиләк җимешләр, нәрсә генә юк. Булар барысы да Аллаһ Тәгалә безгә биргән нигъмәтләр. Шуңа күрә без аны иң беренче йөрәк белән танырга тиешбез. Икенчесе тел белән шөкер итү. Без аны тел белән шулай Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шөкерлекне, ягъни шөкерлекне итәргә тиешбез, тел белән әйтергә. Ничек була ул? Biz әйтәбез, әлхәмдүлиллаһ я Раббым биргәнеңә шөкер. Әлхәмдүлиллаһ барлык шушы биргән әйберләр шушы Аллаһтан гына дип. Һәм галимнәр әйтәләр, кеше шушы шөкерлекне тел белән әйтергә тиеш. Мәсәлән, кеше сорый икән, мәсәлән, о, менә нинди матур итеп, мәсәлән, бакча эшләп куйгансыз. Яисә, о, нинди матур итеп үй салып куйгансыз. Һәм кеше әйтә, әйе, менә мин тырышлыгым аркасында, менә без шундый булган дип мактанып утыра икән. Бу Аллаһка шөкер итү түгел. Бу уже дөрес булмый. Әмма кеше әйтсә, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә рәхмәте белән генә шулай эшләдек. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нигъмәте белән шундый менә машиналар алдык. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә рәхмәте белән генә шундый дәрәҗәгә ирештек. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең рәхмәте, нигъмәте белән генә шундый бакчаларым булды, өйләр булды. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең ризыгы безнең менә шушы Аллаһ Тәгалә ризыкландырып торучы шуны өстәлләр бирде дип әйтә икән, менә кеше Аллаһны шөкер иткән була.
Һәм галимнәр әйтәләр, кеше алдындамы яисә үземе тел белән әйтә икән, менә шушы сүзләрне. Аллаһ бирде, Аллаһ кына бирүче, Аллаһның нимәте белән генә килде дигән, ул Аллаһны шөкер иткән булып санала. Һәм Аллаһ каршына иншалла язылып куелачак, бу минем кулым мине шөкер итте дип. Тел белән нәрсә әйтү, Аллаһның рәхмәте белән. Аллаһ безгә бирде, Аллаһ кына бирүче, Аллаһның нимәте, рәхмәте белән генә дип менә шулай дип әйтәсез икән, сез Аллаһны димәк шөкер итәсез тел белән. Хәтта болай да әйтү, әлхәмдүлилләһ дип әйтү, Аллаһның шөкере белән дип, Аллаһның рәхмәте белән, Аллаһ дип һаман телдә шуны әйтәсез икән, ул башка кешеләргә тәэсир ясый. Сез башка кешеләр янында кемне мактыйсыз, кемгә шөкер сәна әйтәсез? Бер Аллаһка гына. Димәк, Аллаһ Субхаһу тааля сезгә моны биргән. Һәм аңа өчен нәрсә була? Аллаһ Субхаһу Куръан Кәримдә әйтә: "Ва ин шакартум ла азиданнакум" ди. Әгәр дә сез Аллаһны күп итеп шөкер итәсез икән ди, мин дә сезгә тагын да арттырып бирәм ди. Әгәр дә сез Аллаһны күп итеп шөкер итәсез икән ди, Аллаһ Субхаһу тааля тагын да сезгә арттырып бирәм ди. Аллаһ да Куръан Кәримдә безгә шундый вәгъдә бирә, шуның кадәр сөенеч бирә. Аллаһны күбрәк шөкер ит, Аллаһ да тагын да күбрәк бирә. Балаң туды икән, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Субхаһу таалядан дип әйт. Бәрәңге күп итеп алдың икән, Аллаһның рәхмәте белән генә дип әйт. Кайбер кеше әйтә, менә су гына сипмәгән идем, шуның аркасында булмады дип. Яисә кемдер әйтә, менә минем тырышлыгым аркасында гына шуның кадәр иттереп байлык алдым, шуның кадәр зарплата алдым дип. Бу инде Аллаһны шөкер итүгә керми. Әмма әйтсә кеше, Аллаһ рәхмәте белән генә шулай ирештем, Аллаһ Субхаһу тааля бирде дип әйтә икән, ул башка кешеләргә тәэсир ясый. Хәтта мәсәлән кибетә белән салдыгыз икән, яисә кеше белән яхшылык эшләде икән, рәхмәт дип әйтү түгел, Аллаһның рәхмәте булсын дип әйтү дәген кешегә бик каты тәэсир ясап китергә мөмкин. Аллаһның рәхмәте булсын. Димәк, бу үзенә күрә бер дугада булып тора бит әле. Шуңа күрә телдә менә шу әйберне әкрен булдырсак, бик яхшы булыр иде. Бигрәк тә сез әби кешеләр, әни кешеләр, сезнең ягъни балаларыгыз бар, оныкларыгыз бар. Алар шуны күреп үсәләр икән, аларның сизмәстән дәген үзләре дә шуны куллана башлаячаклар иншалла. Һәм өченчесе шөкер итү, ул инде изге гамәлләр белән. Гамәл. Ничек була соң шөкер итү изге гамәлләр белән? Мәсәлән, берәр нинди шатлыклы хәбәр була икән, кеше шөкер сәҗдәсе эшли. Аллаһ Субхаһу тааля сәҗдә кыла, шундый зур шатлыклы хәбәр була икән. Яисә изге Аллаһ Субхаһу тааля бирде аңа берәр изге хәерле әйбер. Мәсәлән, күп итеп үзе дә көтмәстән, күп итеп акча килде аларга. Үзләре дә көтмәстән. Һәм шуның күпмедерен мохтаҗларга садака итеп бирә. Фәкыйрьләргә, ятимнәргә берәр нинди бүләк алып бирә. Яисә башка кешене шатландыра. Яисә Аллаһ Субхаһу тааля күбрәк гамәлләр кыла башлый, намазларын укый. Аллаһка да шөкер иттереп. Менә бу дөрес шөкергә керә. Дөрес шөкер итү ничек була беренчесе? Йөрәк белән, без йөрәк белән таныйбыз. Бу барлык әйберләр Аллаһтан гына икәнлегенә. Икенчесе тел белән шөкер итәбез. Я Раббым, бу ниғмәтләр барса синнән генә дип, син генә бирүче дип. Һәм өченчесе изге гамәлләр белән. Күбрәк Аллаһка гыйбадәт кыла башлыйбыз. Күбрәк Аллаһ Субханаһу тааля кушканнан үтибез, тыйганнардан тыелабыз. Аллаһ Субханаһу тааля яраткан әйберләр эшлибез, мохтаҗларга булышабыз, фәкыйрьләргә булышабыз. Хәтта шушы менә матур чырай күрсәтәбез башка кешеләргә дигән, күршеләр белән яхшы мөнәсәбәттә булабыз. Аллаһка да шөкер итеп, Аллаһка да күп әҗер насыйп иткәнен өмет итеп. Бу Аллаһ Субханаһу тааляның шушы дөрес нәрсәгә ирешү сәбәпләре булып тора. Һәм икенчесе, хәзер тагын нәрсәгә менәбез, бәхеткә ирешү юлларына. Беренче шөкер итү дидек, икенчесе сабыр итү. Сабыр итү язып куйыгыз. Аллаһ Субханаһу тааля һәрбер кешегә сынаулар бирә. Сынаусыз кеше юк. Менә шуны истә калдырыгыз. Һәрбер кешегә ниндидер сынау килә. Ягъни истә калдыра кирәк, аңларга кирәк. Кешегә дә шуны танып яши икән, аңлап яши икән, кеше рәхәт тормышта яшәячәк иншалла. Нинди генә авырлык килмәсен, кеше белә, бу авырлык, сынау Аллаһтан. Әмма Аллаһ безгә зөлм кыламы? Аллаһ да безгә авырлык аннан-моннан гына бирәме? Юк, хикмәт өчен бирә. Яисә безнең дәрәҗәне күтәрер өчен, яисә инде безнең гөнаһларны гафу итер өчен. Нинди генә кешене карамасак та, менә үзебезнең тормышыбызда, яисә шу авылыбызда дагы һәрбер кешегә ниндидер сынаулар килә. Кемнеңдер баласы үлә, кемнеңдер өе жана, кемнеңдер машинасы бәрелә, кемнеңдер баласы сәламәт түгел, яисә үзе сәламәт түгел. Һәрбер кешегә сынау киләчәк, һичшиксез. Ничек Аллаһның Куръан Кәримдә әйтә: "Ва ланаблуаннакум бишайин" ди. Һәрберегезне һичшиксез сынаячакмын, Аллаһ Тәгалә әйтә. Кемнедер Аллаһ Тәгалә байлык белән сыный. Байлык белән сынау кай вакытның хәтта авыррак тагын. Авырлыкларга караганда чыдарга. Кеше байлыкка, рәхәткә чыдый алмый. Күпме кешеләр мәсәлән наркотик алып куллана башлыйлар, яисә шушы рәхәт тормышта яшәп, шуның кадерен белмичә, теге теләсә кая малларын туздыралар, акчаларын туздыралар, начарлыкта, начар юлда. Ул аңа түзеп бетерә алмый, акчасын кая куеп бетергә белми, һәм начар юлга кирип китә.
Хәтта әйтәләр, менә шушы бай илдә яшәгән кешеләр арасында карап карасак, үзен үтерүче кешеләр саны да күбрәк. Шуңа күрә һәрбер кешене Аллаһ Тәгалә сынаячак. Әмма Аллаһ әйтә: "Ва инналлаха ла язлиму ахадан", ди. Ягъни Аллаһ Субханаһу Тәгалә бер кешене дә зулм кылмаячак. Мithqala зарра. Хәтта тузан бөртеге кадәр дә Аллаһ Субханаһу Тәгалә бер кешегә дә зулм кылмый. Шуны истә калдырыгыз. Аллаһ Субханаһу Тәгалә бер кешегә дә бер тузан бөртеге кадәр дә зулмлык кылмый. Аллаһ Субханаһу Тәгалә әгәр дә безгә авырлык бирде икән, сынау бирде икән, белегез, Аллаһ Субханаһу Тәгалә безне сынар өчен генә. Бу дөнья ул сынау тормышы. Без бу дөньяда яшибез, шул сынауларны үтәбез һәм иншалла ахирәттә аның әҗере күп булачак. Хәтта бу дөньяда да кеше мәсәлән күп итеп авырлыкларга очрый икән, сынаулар аша үтә икән, ул аның кешеләр арасында дәрәҗәсе дә күтәреләчәк. Кешегә кайракны сорыйлар: "Син ничек бу дәрәҗәгә килеп җиттең?" дип. Мәсәлән, хәтта бизнесменнарны, мәсәлән, бай кешеләрне. Ул әйтә: "Мин 4-5 тапкыр банкрот кына булдым. Шуның кадәр авыр тормыш булды. Әмма мин бәрбер тырыштым ди. Шушы авырлыкларны җиңдем ди, һәм шуның дәрәҗәгә ирештем ди бу дөньяда ди." Аллаһ Субханаһу Тәгалә үзгә кулларына бирә икән сынау, ул аны һичшиксез күп итеп әҗерләрен насыйп итәчәк. Һәм Аллаһ Куръан Кәримдә әйтә: "Ла юкаллифуллаһу нафсан илля вус'аха", ди. Аллаһ Субханаһу Тәгалә кеше чыдый алмаслык сынау бирми ди. Аллаһ кеше чыдый алмый торган сынауны бер кемгә дә бирми ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, шундый безне аят белән шатландыра. Әгәр сиңа авырлык килде икән, сынау килде икән, берәр нинди авырлык килде икән, бел, Аллаһ Субханаһу Тәгалә син чыдый алмаган авырлык сиңа бирми. Димәк, сиңа бирде икән шушы сынау. Әлхәмдүлилләһ, бу Аллаһтан кабул итәсең икән. Шулай ук бик күп моңа, ягъни сиңа әҗерләре булачак һәм йөрәгең ничектер тыныч булачак. Йөрәгең тынычлы нишләп? Чөнки шул сынауны сиңа кем бирде? Аллаһ бирде бит. Ни өчен? Синең имма гөнаһларың гафу ителә, беренчедән, икенчедән нәрсә? Сине бик күп әҗерләр көтә. Дәрәҗәң күтәреләчәк бу дөньяда һәм ахирәттә. Кешеләр, ягъни җәннәткә эләккән, җәннәттә шундый дәрәҗәт була. Шушы син сынауны дөрес итеп, матур итеп, сабырлык белән үтәсең икән, сиңа иншаллаһ аның дәрәҗәң дә күп булачак. Һәм шулай ук сабыр итү өч төрле була. Дөрес сабыр итү өч төрле була. Беренчесе йөрәк белән. Шулай ук без йөрәк белән, ягъни беләбез, шушы сынау кемнән? Бер Аллаһтан гына. Аллаһ да безне сынады. Кайбер кеше мәсәлән башка кешеләргә үпкәләп йөри. Менә ул миңа начар сүз әйтте, менә ул миңа шуны зыян китерде, менә аннан гына миңа бөтен зыяннар килеп тора дип. Асылда уйлап караса, бу бит сынау Аллаһтан. Шулай бит инде. Буны сынау бит кеше үзе түгел, теге кеше түгел. Теге кеше сәбәп кенә булды. Әмма сынауны асылда бирүче тәкъдир Аллаһтан. Димәк, миңа Аллаһ Тәгалә шуны сынау биргән. Һәм теге кеше белән әрләшеп утырганчы, Аллаһка дөрес итеп шөкер итә икән. Бу Аллаһтан дип уйлый икән, кеше күпкә бәхетле яшәячәк, тыныч яшәячәк. Бу әйбер барысы Аллаһ мине сыный гына. Әлхәмдүлилләһ. Һәм кемдә кемнәр шулай итеп кабул итә, Аллаһ Куръан Кәримдә әйтә: "Фа инна ма'ал усри юсра, инна ма'ал усри юсра", ди. Һәрбер авырлыктан соң җиңеллек булачак ди. Һәм һәрбер авырлыктан соң җиңеллек булачак ди. Хәтта галимнәр әйтәләр, бер авырлык килде икән, димәк, ике җиңеллек көтеп тор, ике шатлык хәбәр көтеп тор. Аллаһ Тәгалә шулай эшләгән, безгә бер генә кечкенә сынау бирә. Без аны дөрес итеп үтәбез икән, сабыр итер. Аллаһ Тәгалә ике безгә шатлык бирәчәк. Ике шундый шатландыра торган, шундый безгә мөмкинчелек бирәчәк Аллаһ Субханаһу Тәгалә. Без аны шул йөрәгебездә шуны булдырабыз икән, йөрәк белән шуны кабул итәбез икән, бу әйбер Аллаһтан. Шушы сынау, шушы сабыр, шушы кайгыру, шушы сынаулар барысы да бер Аллаһтан гына. Без шуңа дөрес сабыр итәбез икән, бу инде бәхеткә ирешү сәбәпләреннән булып тора, йөрәк белән дип әйттек. Икенче дөрес сабыр итү ул тел белән. Без тел белән әйтәбез: "Әлхәмдүлилләһ, я Раббым, шушы сынау синнән генә." Яисә тел белән шундый матур сүзләр әйтәбез: "Я Раббым, син безгә шундый сынау бирдең, без аны сабыр итәбез" дип. Һәм яисә башка кешеләргә әйтәсең: "Я туганнарым, якыннарым, бу сынау Аллаһтан. Аллаһ безгә сынау бирде. Әйдә шушы сынауны дөрес иттереп, Аллаһ Тәгалә разый булырлык иттереп үткәрик" дип, бергә булып, шулай иттереп сабырлыкны итеп, тел белән әйтү, ул менә дөрес сабыр итүгә керә тел белән. Бу "Я Раббым, бу синнән генә сабырлык" дип әйтү. Яисә "Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун" дип. Ягъни кеше үлсәме, берәр авыр нәрсә килсә дәген, сынау килсә, без нәрсә дибез? Без барыбыздагын Аллаһ Субханаһу Тәгаләнеке генә. Һәм барыбыздагын кемгә кайтабыз? Бер Аллаһка гына кайтабыз, барыбыздагын. Шуңа күрә менә шундый сүзләр әйтү, яисә "Әлхәмдүлилләһ" дип әйтү, зикр итү, бу шулай ук тел белән дөрес сабыр итүгә керә. Һәм өченчесе дөрес сабыр итү, ул нәрсә? Ул гамәлләр белән. Ничек дөрес итү, сабыр итү була гамәлләр белән?
Кешегә каты сынау килгәндә, ул үзен тыеп тора. Кешенең мәсәлән якын кешесе үлде икән, мәсәлән әүвәле гарәпләрдә дә булган, алар үзләренең чәчләрен тарталар иде, үзләренең шушы киемнәрен җыртып бетерәләр иде. Кемнәдер мәсәлән идәндә тәгәриләр иде, каравыл акырып җылыйлар иде, шулай итеп кычкыралар, нитәләр. Менә сабырлык, авырлык килгәндә үзеңне шу тотып тору, иң зур шушы гамәлләрдән булып тора. Ул җиңел түгел. Әйе, үзең тотып тору шушы мизгелләрдә, сынау килгән мизгелләрдә җиңел түгел. Әмма менә үзең тотып каласың икән шу беренче мизгелләрдә. Бу Аллаһтан дип әйтәсең икән. Бу инде менә үзеңне дөрес гамәл була, сабыр иткәндә дөрес итеп сабыр итү шушы гамәлләрдән керә. Ул әйе, беренче вакытта бик тиз генә булмас, бик җиңел генә булмас. Әмма менә шушы гыйлем алып, без аны әкрен-әкрен үзебездә булдырырга тырышсак, бик зур шушы әҗерләргә ирешер идек иншаллах. Менә шу дөрес сабыр итү әйткәнчә ничек була? Беренче йөрәк белән, икенчесе тел белән, өченчесе гамәлләр белән. Менә бу дөрес сабыр итү була. Кемдер әйтергә мөмкин, сабыр итү ничек була дөрес дип. Сез менә үзегезнең туганнарыгызга, якыннарыгызга шуны аңлата аласыз. Менә сабыр итү менә шулай гына дөрес була. Йөрәк белән, тел белән һәм гамәл белән. Һәм өченчесе, бәхеткә ирешү сәбәпләренең иң зурларының шушы өченчесе, ул Аллаһка тәүбә итү, Аллаһка кайту. Кеше берәр нинди гынах яисә хата кимчелек эшләсә. Асылда бер кеше дәгел идеальный түгел. Һәрбер кеше хаталы, һәрбер кеше кимчелекле, һәрбер кешенең үзенең нидер гынахлары, начар яклары бар. Шулай бит инде. Хәзер бер кеше килеп әйтми, менә мин иң яхшы кеше дип бер кеше килеп әйтә алмый. Һәрбер кеше нинди генә кеше ул булмасын, бәрбер аның нидер начар яклары бар, нидер хата кимчелекләре бар. Шушы Рәсүл үзенең хадисендә әйтә: "Куллу бани Адама хатта" ди. Һәр адәм баласы ди, һәрберсе ди хаталы ди. Рәсүл шулай дип әйтә. Һәрбер адәм баласы ул ди хаталы, хата кимчелекле, гынахлы, идеальный түгел. Һәрбер адәм баласы, һәрберебез. Әмма хайрул хаттаина ди, ат-тawwabun ди. Әмма шушы хаталы адәм балалар арасында иң яхшылары кемнәр ди? Аллаһ Субханаһу ва Таалагә тәүбә кылучылар ди. Аллаһ Субханаһу ва Таала кайтучылар ди. Аллаһ Субханаһу ва Таала истигъфар кылучылар ди. Без әле берәр нинди хата кимчелек җибәрдек икән, берәр нинди гынах эшләдек икән, берәр нинди начарлык эшләдек икән, әле безгә ишекләр ачык тәүбәгә. Аллаһка кайтыйк җәмәгать. Аллаһка кайтыйк. Аллаһ Субханаһу Куръан Кәримдә әйтә: "Я минем кулларым ди, кемнәр ди үзләренең нәфесләренә ди, үзләренең җаннарына ди, зыян салдылар ди, зөлемлек кылдылар ди. Ла тaqнату мин рахматиллах. Аллаһ Субханаһу ва Тааля рәхмәтеннән ди, үмитегезне үзмәгез ди." Кеше нинди генә гынах эшләмәсен, нинди генә начар кеше булмасын, нинди генә нәрсә эшләмәсен, әле тәүбә ишекләре ачык, Аллаһка кайтыйк. Аллаһ Субханаһу ва Тааляга кайтыйк. Аллаһка тәүбә истигъфар кылыйк. Аллаһ Тәгалә ди, Аллаһның рәхмәтеннән үмитегезне үзмәгез ди. Аллаһ Субханаһу шатлана, әгәр дәгән кеше Аллаһка кайта икән. Инналлаһа яғфиру дзунуба җамиъан. Аллаһ Субханаһу ва Тааля барлык гынахларны гафу итә ди. Безгә менә Аллаһ Тәгалә әйтә Куръан Кәримдә. Аллаһның рәхмәтеннән үмитегезне үзмәгез ди. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля барлык гынахларны гафу итә ди бу дөньяда. Әле менә син үлгәнчегә кадәр, синең җаның шушы менә гырланга җиткәнчегә кадәр Аллаһ Субханаһу ва Тааля сиңа мөмкинчелек бирде. Нинди генә гынах булмасын, нинди генә начар кеше булмадың син. Аллаһка кайтырга әле ишекләр ачык. Аллаһка кайтыгыз, Аллаһка ашкыныгыз. Һәм туганнарга да әгәр дә дәгъват телибез икән, туганнарга мәсәлән яхшы булуларын телибез икән, туганнарның да мәсәлән Аллаһ белән бәйле булуын телибез икән, менә шуннан башларга кирәк. Әле нинди генә начар кеше булсаң да, кайгырма. Аллаһ Субханаһу ва Тааляга кайт. Аллаһ Субханаһу ва Тааля тәүбә истигъфар кыл. Әле тәүбә ишекләре ачык. Аллаһ Субханаһу ва Тааля белән йөрәгеңне бәйлә. Һәм Аллаһ Тәгалә шатланачак сиңа, әгәр дә син аңа шушы Аллаһка гына кайтсаң, Аллаһка шушы үзеңнең тәүбәңне кылсаң, Аллаһ Субханаһу ва Тааля аны һичшиксез кабул итәчәк һәм шушы Аллаһ Субханаһу ва Тааляның бик күп әҗерләре насыйп булачак. Һәм шулай ук Аллаһ Субханаһу ва Тааля тәүбә кылу ничек дөрес була? Кемдер әйтә, мин тәүбә кылдым ди, булды ди. Юк, шулай ук тәүбә кылу шулай ук була, беренче йөрәк белән, дөрес тәүбә. Кеше йөрәге белән, нәфесе белән, нәфсе калбы белән дип әйтелә инде. Бөтенләй аңларга тиеш, без шушы Аллаһ кашында хаталы. Мин Аллаһка ихлас, чын иттереп Аллаһка тәүбә кылам, Аллаһка гына кайтам. Аллаһ Субханаһу ва Тааля мине, ягъни гафу ит я Раббым дип йөрәк белән иң беренче шушы әйбергә иман китерәбез. Ягъни Аллаһ, я Рабб, безне гафу ит дип, йөрәк белән шушы Аллаһка тәүбә истигъфар кылабыз. Шушы гынахка кайтмыйбыз дип, шушы гынахтан ерак булабыз дип, шулай дип тәүбә истигъфар кылабыз. Беренчесе. Икенчесе тел белән әйтәбез, я Раббым, гафу ит мине.
Estağfirullah дип әйтәбез. Я Раббым, син генә гафу итүче дип әйтәбез. Я Раббым, безне гафу ит дип әйтәбез. Тел белән шулай дип без Аллаһ Субхаһу ва Тааля әйтәбез. Һәм өченчесе гамәлләр белән. Тәүбә истигъфар кылабыз, Аллаһка тиз арада ашкынабыз, кайтабыз гамәлләр белән. Тәүбә намазы бар мәсәлән. Кеше берәр гөнаһ кылды икән, 2 рәкъәт тәүбә намазы эшли, укый. Намаз укый һәм кул күтәреп Аллаһтан шушы тәүбә кыла Аллаһка, кулларын күтәреп, "Я Раббы, гафу ит мине. Я Раббы, мин үзем нәфесемә зулым китердем. Бер син генә гөнаһларны гафу итүче" дип үз телебездә кылсак була. Бер нидә моңа нәрсәсе юк. Һәм изге гамәлләр кыла башлыйбыз. Әгәр дигән кеше берәр гөнаһ эшләде икән, мәсәлән, ул аны мәсәлән шуннан Аллаһ Тәгалә тәүбәсен кабул итүен тели икән, мәсәлән, мохтаҗ кешеләргә садака бирергә мөмкин, ятимнәргә булышырга мөмкин, мәсәлән, мохтаҗ әбиләргә булышырга мөмкин. Яисә изге гамәлләр кыла. Берәр ни туганы белән әрләшкән икән, үзе барып, мәсәлән, хәтта ул дөрес булса да, иң беренче гафу үтенә, туганы белән яхшы мөнәсәбәттә була. Яисә күршеләренә яхшы мөнәсәбәт күрсәтә, изге гамәлләр күбрәк эшли башлый. Намазларын укый башлый күбрәк, тәһаҗҗүд намазлары укый башлый мәсәлән, сөннәт намазларын укый, Аллаһ Субхаһу ва Тааля күбрәк зикр кыла, Аллаһ Субхаһу ва Тааля йөрәген кыла. Менә бу тәүбә кылуның шушы дөрес нәрсәләреннән була. Сәбәпләреннән була. Шуңа күрә әгәр дә менә без шушы бу 3 әйбер бәхеткә ирешү 3 сәбәбе булып тора. Беренче әйттек, шөкер итү. Аллаһ Субхаһу ва Тааля һәр даим шөкер итәбез. Шөкер итү ничек дөрес була? Гамәл белән, йөрәк белән һәм тел белән. Һәм икенчесе сабыр итү. Без сабыр итәбез Аллаһ Субхаһу ва Тааляның безгә тәкъдире, Аллаһ Субхаһу ва Тааля сынаулары килгәндә. Иң беренчесе сабыр итү дөрес була йөрәк белән, икенчесе тел белән һәм өченчесе гамәлләр белән. Һәм өченчесе ашыгабыз тәүбә истигъфар кылырга берәр ни хата кимчилек җибәрсәк, берәр җирдә тайпылсак, без беләбез кеше ул шундый, хуликал инсану даифа ди Аллаһ әйтә. Кеше ди зәгыйф итеп яратылган ул. Һәрбер кеше шунда зәгыйф. Әмма әгәр дә кеше Аллаһка кайта икән, Аллаһ белән йөрәген бәйли икән, бер нинди шайтан дагын, бер нинди иблис дәгән, бер нинди җин дәгән, бер нинди сихерче дәгән кешегә зыян китерә алмый, илля мәгәр Аллаһ Субхаһу ва Тааля теләсә генә. Шуны аңларга кирәк. Менә әгәр дәгән без йөрәкләребезне Аллаһ белән бәйлибез икән, Аллаһка изге гамәл кылабыз икән, Аллаһ та безгә нәрсә ди? Дәрес башында әйттем. Изге гамәл кылдыгыз икән, һәм сез мөэминнәр икән, Аллаһ Субхаһу ва Тааля сезне бу дөньяда яхшы тормышта яшәтәчәк. Һәм ахирәттә сездә көтмәгән күп әҗерләр насыйп итәчәк. Кеше кыямәт көндә килер ди, һәм тау бик күп әҗерләр күрер ди. Һәм әйтер ди: "Я Раббы, мин бу кадәр эшләр эшләмәдем" дип әйтер ди. Әмма Аллаһ Субхаһу ва Тааля әйтер ди: "Синең мәсәлән изге балаң сиңа дуга кылды" дип мәсәлән. Һәм әйтер ди: "Мәсәлән, синең шушы гамәлләрең кеше эшли изге гамәл. Уларны исе дә китми. Мәсәлән, кеше берәр ни кешегә берәр ни һөнәр өйрәтә, берәр ни нәрсә өйрәтә, Фатиха сүрәсен өйрәтә баласына. Һәм үлеп китә. Әмма шу баласы үзенең балаларын өйрәткән. Менә мин әбием шулай дип өйрәтә иде. Менә мин әбием шундый сүзләр әйтә дип. Һәм шушы менә изге синең өйрәткән гамәлең, изге эшләгән эшең, садакату җария кебек син үлгәч тә сиңа әҗерләр китереп тора. Сиңа күп итеп әҗерләр биреп тора. Һәм кеше килә кыямәт көндә тау изге гамәлләр күрә. Һәм киресенчә кеше берәр ни кешегә начар әйбер өйрәтә. Ничек урларга икәнне өйрәтә, ничек эштән чумар алып кайтырга өйрәтә. Шулай итеп мәсәлән кешене өйрәтеп калдырырга мөмкин. Һәм күпме генә кеше гөнаһ эшләмәсен, начар кеше эшли икән, начар эшләрне һәрбер менә шу начар эшләгән гөнаһы иң беренче шу эшләгән кешегә кайтып бара. Һәм ул килер кыямәт көндә, аның бер ни изге гамәлдә калмас. Һәм ул сорар: "Нәрсә булды соң? Нишләпсең? Мин бит күпме яхшы эшләдем" ди. Әмма син кешеләргә күпме начар әйбер өйрәттең. Күпме кешеләргә зыян китердең. Күпме кешеләр синең арканда мәсәлән зыян күрделәр. Балалар ятим балалар булдылар. Ятим балаларның балаларын ашадың. Күпме әйберләр урладың. Һәм менә шушы син башка кешеләргә шуны өйрәтеп калдырдың. Менә ничек урларга, ничек кешегә зыян китергә. Һәм шу кешеләр эшләгән гөнаһлары шул кешегә дәгән барачак. Шу кешегә, ягъни күп итеп шул кадәр хәсрәт булачак кыямәт көндә. Шуңа күрә Аллаһ Субхаһу ва Тааля безне барыбыз да бәхетле тормышта яшәтсен. Бу дөньяда һәм ахирәттә ике дөнья бәхетенә ирешергә насыйп әйләсен. Аллаһ Субхаһу ва Тааля безгә бу дөньяда бәхет, яхшы тормыш, рәхәт тормышта яшәргә насыйп әйләсен. Һәм ахирәттә дәге мәңгелек Аллаһ Тааля вәгъдә иткән җәннәтләргә кергән насыйп әйләсен. Субханакаллаһу бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк. Галимнәр әйтәләр, фарыз гамәлләрдән соң калган иң зур Аллаһка якына юлы ул дөрес гыйлем алу. Нинди генә яшьтә булуга карамасын, директор нәрсә әйткәнемчә, әбиләр булсагыз дагын, әниләр булсагыз дагын, сезнең әле килеп үсәчәк яшь буын бар. Алар бәрбер сездән
ниндидер дәресләр аласылары килә. Үзләре дә сизмәстән дәрес алалар. Үтә минем әбием шулай эшли иде. Минем әби намаз укый иде. Минем әби шундый сүзләр әйтә иде. Минем әби менә шулай дип эшлә дип әйтә иде. Дип алар сез үлгәч тәгән шушы менә әйберне искә төшереп, сезгә менә шу әҗер бара торган итеп, шундый яшь буын килеп, сезгә бик күп әҗерләр алып килә торган шундый буыннар, яхшы дөрес юлда булган буын үсеп килергә мөмкин сезнең сәбәп аркасында. Һәм сезгә аның өчен әҗерләр барырга мөмкин. Шуңа күрә теге гыйлем алу җиңел түгел, иртә белән менә тору даган, иртәгә шул нәрсәләргә турып, әмма Аллаһ ризалыгын эшләсәк, Аллаһтан әҗер өмет итеп эшләсәк, иншаллаһ менә җиңел дәген булыр. Һәм менә көне буена иман арттырырга, иман артып булырга шундый сәбәп дәген булыр. Гыйлем алып кына безнең иманыбыз артачак. Әгәр дә гыйлем алмыйбыз икән, гел телевизорда утырабыз икән, телефонда утырабыз икән, безнең иманыбыз беренче артмый, киресенчә кими генә. Әгәр дә Аллаһ сүзен ишетәбез икән, Рәсүләм сүзен ишетәбез икән, таш булып каткан йөрәкләр дәген, шушы Аллаһ Субханаһу Тәгалә сүзе аркасында җибеп китә, йомшара, чистара, аппак була, таш кебек каткан йөрәк дәген. Нишләп? Чөнки бу Аллаһның сүзе, Рәсүләм сүзе, минем сүз түгел, шәле малайның сүзе түгел, мин сөйләгән аркасында түгел. Кемнең сүзе бу? Аллаһның сүзе, Рәсүләмнең сүзе. Шуңа күрә таш булып каткан йөрәкләр дәген, йомшарачак, агарачак, чистарачак, шушы менә без алган дөрес гыйлемнән. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.